Assalamu alaikum qardaşlar. Kitabımızı devam etimiz. 17 bitten Şeyh Abdurazak İbn Abdülmuhsin Al-Badr деген ғалимдың Рамазан айы турасында китабы. Немеле тукталгайнык, Рамазан айы килеп етті тип, без шатланырга тиешбез. Бұл айырым бер гыйбадат. Бұл Рамазан айына гына кагылмай, кардашлар. Ниндидер гыйбадатты үтәүебезгә без шатланырга тиешбез. Һәм билдәле мәүсим, ниндидер гыйбадаттың вакыты килеп етте икән, без алхамдулилlah мана ошо көн килеп етте дип шатланырга тиешбез. Рамазан буһын ул Юма мәсәлән, мусламандардың байрамдары һәм башкаһы. Бұл безнең күңелебездә, мана әйтелгән монда, кулубуна фи кулубина маканатун алия. Безнең йөрәкләребездә бейик урында, манзилатун рафия, бейик дәрәҗәле булырга тиеш ошо шатлык. Ва ан нахмад Аллаһ җалла ва ала ала ан манна алейна би булуги. Без Алла Тәаланы мактарга тиешбез, шөкер итәргә тиешбез ошо айның безгә килеп йетүе өчен. Факкам мин унасин шахиду шахр рамадан аллази мадда. Күпме кешеләр үткән Рамазанда булдылар. Evet, tereyinler. Ve şuhur allati qablahu velakin qata bihimul ajal. Hem oşo үткән Рамазандан һуң күпмеләр ай яшәнеләр шул кешеләр. Ләкин уларның әҗәле килеп йетте ди. Ягъни ошо Рамазанга тиклем улар яшәп йитмәнләр. Фалам юдрику хада шахр. Һәм улар ошо айны күрә алманылар. Ва кану яташаввафуна ли идраки. Улар һагынып көтә инеләр. Бұл битендә ниндидер гөнаһкар кешеләр турасында әйтелмәй, мусламандар турасында көтүп йөргәннәр. Мана тиздән ошо Рамазан айы килеп итә дип, бәлки 2 ай, 3 ай, 1 ай элек көтүп йөргәннәрдер. Тиздән Рамазан ураза тотабыз дип һагынып көтүп йөргәннәр, ләкин улар яшәп итмәгәннәр, әҗәлләре үзелеп калган. Вала надри руббама أن بعضنا قد لا يدركه. Biz bilmeyiz. Belki kimimizdir yaşab yetmez Ramazan ayına. Ve rubbama enne ba'dana kad yudriku ba'da. Yeti nindidir ölüşüne gene biz kirib ölgürübüz. Ramazanның bir ölüşüne kirib ölgürü de ol, yaxşı indi ol. Lakin kimdir belki mesela Ramazanның birinci aznahında kitip bara Allah Teala'ga evet. Belki kötü yürügendir, hunғы көндәрен күбрәк гыйбадат кыласакмын, кадир кисәһенә эләгергә тырышырмын дип көтү йөргәндер, ләкин Рамазандың бер өлешендә генә яшәп калыр кемдер. Валихаза янбагhi an yahrisa al-muslim idha akramahu Allah tabaraka wa ta'ala wa manna alayhi bi bulughi hadha ash-shahr an yahrisa ala hamdillah. Шуга әгәр муслиман шундый нигъмәт күргән икән, Алла Тәала уны Рамазанга тиклем яшәткән, ул Алла Тәаләгә мактау әйтергә тырышсын ди. Ва шукрихи ала ан манна Аллаһ алейхи би булугихи. Һәм Алла Тәала уга ошо Рамазан айын күрергә насип иткән дип шөкер итһен ди. Ва ла шакка анна булугака шахр Рамадан ва анта фи сиххатин ва афия ва салама ва иманин ниъматун азима. Hiç şikһез, һинең Рамазанга тиклем яшәп йетүең, һаулыгың булуы, афия дигән һүз ул русча благополучие дип тәрҗемә ителә. Һинең бөтен мөмкинчелекләрең бар, байлыгың бар, һаулык һәм башкаһы. Ризыгың бар, мәсәлән, ас утырмайһың Рамазан айында. Иманың бар. Булар бөтәһе лә бөек нигъмәт ди. Ва миннатун кабира. Аллаһ Тәаланың һиңә биргән ниндидер олы бүләге. Янбагhi an taqdura qadraha. Һин уның кадерен белергә тиешең. Ва an ta'rifa makanataha. Уның урынын, дәрәҗәһен, ошо нигъмәттең бөеклеген аңларга тиешең ди. Ысынлап та, кардашлар, әлеге көндә мәсәлән Палестинада мусламан кардашларның хәле нинди? Мәсәлән, сәхәрен ашаһалар, ифтар булыр микән, ифтар ашаһак, сәхәргә берәй нәмә калыр микән, тере булырбызмы, юкмы дип, кыскаһы өйҙәре емерелгән күптәренең битендә бит. Безнең хәл ундый түгел. Һәм безнең
Мәсәлән, Рамазан айында ялкауланырга бернинди дә сәбәп юк. Икенче кешеләрнең хәленә карап, үз менән сагыштырып алырга тиешбез еш кына. Был китапта язылмаган, мин үзем өстәйм инде. Хәтерләгәс кенә, хәтерләтер өчен әйтәм. Ва инна мин шукрика ли ниъматиллаһи алейка би булуги һаза аш-шаһр ал-азим ан tahриса алал джад вал иҗтиһад фи таатиллах. Шөкер, һинең шөкерең тый, ошо ниғмәткә, ошо Рамазан айына килеп итүеңә шөкер итү нисек була? Һин тый тырышып, Алла Тәаләгә итагать итәргә тиешһең. Фахриз алал қиям би хаққиллах. Алла Тәаләнең хақын үтәүдә тырыш. Фихи мин сиям ва қиям ва таатин ва тақаррубин лиллах. Уразаңды тотып, намазыңды кылып, Алла Тәаләнең кушкандарын үтәп, итагать итеп, ягъни һәм Алла Тәаләгә якынлашуың менән. Ва бу'дин анил умури лати харрамаха Аллах. Һәм Алла Тәаләнең тыйгандарыннан ерак тору менән үзеңнең шөкереңде күрһәтергә тиешсең. Менә ысынлап та әгәр Рамазан айына тиклем яшәп иткәнһең икән, һинең шөкерең, ысын шөкерең ул нимә? Ураза айын тоту, уразаны тоту, намазларыңды тәвәл үтәү һәм Алла Тәаләнең кушкан бөтә эшләрен үтәү, был һинең яңдан шөкер буласак. Вaqad kana min sunnati nabi sallallahu alayhi wasallam idha ra'a al-hilal hilal ay shahr min ash-shuhur yaqul Allahumma ahlilhu alayna bil yumni wal iman was salamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah. Мына Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям шундый бер гадәте булгантай, әгәр ул яңа айды күрһә, яңа ай сыктымы, ул әйтер булган: Аллахумма ахлилху алейна бил юмни вал иман. Эй Аллах, ошо айды безгә, ошо айда безгә бәхет, иман китер, сәлама, именлек китер, ислам китер. Рабби ва раббукаллах. Минең Раббым һәм һинең Раббың Алла. Дип әйтер булган, Яңа ай килү еттеме? Рамазан айы бигрәк тә инде, әгәр күренде икән күктә яңа ай, без ошо һүзләрне әйтергә тиешбез. Был Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям дуаларының береһе. Ошо яңа ай безгә бәхет, иман, ислам, сәламәт китерһен дип әйтегез. Был да көчле хәдис. Артабан: فإذا أكرمك الله عز وجل ودخل عليك هذا الشهر المبارك ورأيت هلاله فادع بهذا الدعاء المأثور. Әгәр һиңа Алла Тәала шундый ниғмәт күрһәткән икән, яңа айга тиклем яшәп еттең, ошо мөбарәк, бәрәкәтле Рамазан айына, һәм әгәр күктә яңа айдың сыгыуын күрдең икән, ошо дуганы кылып куй. Бында ошо һүзләрне ятламаһагыз да, үз һүзләрегез менән дуга кылып куйһагыз, менә ошо Рамазан айы безгә бәрәкәт китерһен, изгелек, хәйр, ислам, иман китерһен дип әйтәгез, хатта башкортса. Был да айырым бер гыйбадәт буласак. Менә шундый дуга кылган Пәйгамбәрбез: "Ва хува дуаун азим тас'алу фиhi раббака ан юбарика лака фи шахрик." Был дуга менән яңа айда Алла Тәала һиңә бәрәкәтне әйләһен дип дуга кылаһың. Ва ан ямунна алейка фиhi бил юмни вал иман вас салама мин аш-шурур. Һәм Алла Тәаләнән бәхет, иман, именлек һорайың, төрле бәләләрдән именлек, исән һау булу. Вал қиям би хукукил ислам. Ислам кушкандарын үтәүде алал ваджи аллази юрди рабб. Нисек Алла Тәаләгә оҡшай, Алла Тәаләнең ризалыгы нисек талап итә, ана шулай һин ислам динен үтәргә һорайың, үтәү һәләтен, мөмкинселеген һорайың ошо яңа айда. Фәлә шакка анна булуга һәза шәһр ниъматун азима. Һис шикһез, ошо айга килеп итүең һинең өсөн зур ниғмәт. Туҗибу алейка шукраллах. Һәм был һинән шөкер талап итә. Ва ан тaqdura хаққа қадриһа. Уның кадерен ысынлап та һин белергә тиешсең.
Кыскаһы менә шулай. Беренсе тимәк эш Рамазан айы килеп етмәс борын, я Рамазан айының беренсе көндәрендә, беренсе сәгатьләрендә ул, кардәшләр, шатлану. Был айырым бер зур гыйбадәт. Рамазан айы килеп итте дип шатланыгыз, бер-берегезгә һөйләгез, ошо дуганы кылыгыз. Гарәпсә әйтмәгез дә, башкортса әйтеп куегыз. Ошо яңа айды исән-һау, имен-аман, матур итеп Алла Тәгаләгә дөрес гыйбадәт кылуда үткәрергә язсын дип дуга кылып куегыз.